Сәлам дуслар, эфирда сез атна буе көтеп алган топ клип тапшыруы. Һәм мин Ирек Фатыйгов аны бик теләп башлап җибәрәм. Тиздән мәктәпләрдә соңгы кыңгырау һәм чыгарылыш кичәләре якынлаша. Кеше тормышын берничә кисәккә бүлеп карасаң, аның иң истә уелып калганы нәкъ менә шул мәктәп елларыдыр. Топ клиптагы җырчылар да бу мизгелләрне бик сагынып искә ала. Шушы кызыклы вакыйгалар һәм әлбәттә җырчыларның хит-парадта кайсы баскычка урнашулары турында без сезнең белән хәзер сөйләшеп китербез. Төп яңалыкларга күчкәнче әйдәгез башта бер клип белән саубуллашыйк. Белгәнегез шәһәр атна иң аз тавыш җыйган клип безнең хит-парадтан төшеп кала. Бу атнада кайсына бәхет тәтемәде? Әйдәгез шуны карыйк. Әмінә хәзер хит-парадның яңалыгын игълан итәргә вакыт килеп җитте. Каршы алыгыз, бу атнаның резиденты Ризат Рамазанов. Ризатның мәктәп еллары гадәттән тыш хәлләрсез генә матур гына узган. Чыгарылыш вакытында гына аның өстенә бер классташы килеп төшкән. Чәчәк исенә аллергия булганлыктан хәле начарайып киткән аның. Фәннәргә килгәндә Ризатның иң яратмаган фәне инглиз теле. Укытучы туган тиешле кеше булса да, гел орышып тора иде ди ул. Шуның өчен дуслар, бездә инглиз теле укытучысы булмый. Ә Ризат өчен үзебезнең тавышларыбызны юллап, аны хит-парадта алга этәреп җибәрик. Бүген бит Бажайның туган көне. Лилиана Ирназарова үзенең соңгы кыңгырауына көчкә җитешкән. Мәктәптә укыган чакта ук ул Айдар Галимовның труппасында эшләгән. Төнлә генә гастрольдән кайтып керә, авылда ут юк, күлмәк үтүкләнмәгән алъяпкыч әзер түгел.
Соңгы кыңгырауга 30 минут кала гына ут бирәләр. Лилияна тиз генә әнисе белән әзерләнеп, киемнәрен киеп, чыгып чаба соңгы кыңгырауга. Чыгарылыш кичәсендә дә шул ук хәл була. Классташлары таң атканның каршыларга китә, ә Лилияна йокларга. Менә шундый Лилияна Ирназарова дуслар. Хәзер гомер бер генә җыры өчен тавыш бирик. 1320 номердан топ крип 99 санын язабыз да, исемез юллыйбыз. Кемнәрдер блондинкалар укырга яратмый диергә мөмкин. Ләкин бу Азалия Зиннәт турында түгел. Өстәвенә әле Азалия ул чын блондинка түгел. Аның чәч төсе элек башкача булган. Бу искитмәле җырчыбыз һәр вакыт укырга яраткан. Мәктәпнең дә әле гадиендә генә укымаган, ә инглиз телен тирәнтен өйрәнә торган гимназияны тәмамлаган. Шуның өчен Азалияның кайбер татарча җырларында да инглиз теле шалымнары чыгып киткәли. Гомумән Азалия үзенең мәктәбе өчен бик файдалы укучы булган. Һәр вакыт төрле конкурсларда, КВНнарда катнашкан. Азалия укыган гимназиягә мөрәҗәгать итәсем килә. Барыгыз да соң инде клибы өчен 1320 номерына топ клип 101 санын язып, исемез хәбәр җибәрсәгез, Азалия Зиннәт һичшиксез югары урыннарга менәчәк. Шуның өчен җитезрәк булыгыз дуслар. Qasab meni qatlar
Şekenler başlap Kuzelerimden almayı başladı Canı yaralı Yüreklerin yarası Eytemesen de sizden bitinere Aşık canlar bir bezgene tüger Aşıraşular bulamazsın inde Sizip duram kaynar sulaşana Yüzüne balgı yaşı geller Zenger külmeginde bir killeşe Balınca şekiller şekiller Canı yaralı yüreklerin yarası Eğitmesen de sizden bitine de Aşık canlar bir bezgene tügel Aşıraşular bulamazsın inde Aşık canlar bir bezgene tügel Aşıraşular bulamazsın inde Neler özgergendir şu kaderler Hislerini yaşıra almışsan Kurmemişke salınıp utup gitsen Canlarına uğranı tapmışsan Canı yaralı yüreklerin yarası Eğitmesen de sizden bitinere Aşık canlar bir bezgene tügel Aşıraşular bulamazsın Canı yaralı yüreklerin yarası Eğitmesen de sizden bitinere Aşık canlar bir bezgene tügel Aşıraşular bulamazsın inde Aşık canlar bir bezgene tügel Aşıraşular bulamazsın inde Aşıraşular bulamazsın inde Мәктәптә һәр кешенең сагынып көтеп ала торган мизгеле ул әлбәттә тәнәфескә кыңгырау тавышы. Эфирда реклама. Диана Арифуллина үзенең чыгарылышы көнне фонтанда коенган. Әлбәттә инде бу бәйрәмнең соңгы этабындарак була. Моңарчы башта мәктәптә тырышып укырга туры килә. Гуманитар якка күбрәк тартылса да, ул математика дәресен дөресрәк итеп әйтсәк, математика укытучысын бик каты ярата торган була. Мәктәпне кызыл дипломга бетердем дип белдертте Диана.
Менә дуслар, акыллы кешеләр мәктәптән дә диплом алып чыгалар. Ә менә Эмиль Эфенди мәктәптә уртача укыган. Яхшырак та укый алган булыр идем, әгәр дә бөтен вакытымны яраткан җырга бирмәсәм ди. Әле ярый уртача гына укыгансың, Эмиль. Алайса хәзер синең матур җырларыңны бәлкем тыңлый да алмаган булыр идек. Сайрар кышым җыры өчен тавыш бирәбез, дуслар. 1320 номерына топ клип 98 санын язабыз да, SMS юллыйбыз. Син минем күңел кошым, моңлы бер сайрар кошым. Җырың яңгырый кич туйдырмый шуңа ямьле тормышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Син минем ышанышым, син минем таянышым. Иртәләрем шуңа нурлы, юк минем аянышым. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Күңелләргә җир керсен, йөрәкләрдә җилкенсен. Моң урасан бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда, синең җырларыңда алар идем мин. Диләрә Илалетдинова мәктәптә үк йолдыз булган. Хәтта укыган чакта аның янына классташы килеп, синең белән фотога төшим әле. Син звезда булгач, мин синең белән мактанырмын дия торган була. Диләрә мәктәптә бик тырышып укый һәм укытучылар да аны шуның өчен бик нык ярата. Ә менә чыгарылыш кичәсендә Диләрә "Прощай, школа" җырын бик дулкынланып башкара. Күңелләрдә бик уелып кала торган мизгелләр дип белдертте Диләрә. Ой, йолдызлар
Бар бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың алып менсен мине күкләргә. Синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Яшын тыя алмаса, сүзләр беткәч сөю аңлатырга, сандугачлар булып сайраса. Синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Бер елмая күңлем бер көлә. Һәр чак янарымда, солмасын дип синсез чәчәгем. Беләсең бит йөрәк син дип тибә, яшәү түгел синсез яшәүем. Синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Бер елмая күңлем бер көлә. Синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Бер елмая күңлем бер көлә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә. Бер елмая күңлем бер көлә. Тапшырыбызның уртасына килеп җиткәнне исегезгә төшерәбез. Хәзер иң кызыгы башланачак. Алсу Фазлыеваның чыгарылышы вакытында аларны махсус Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов килеп кутлаган. Бу хәл менә булайрак башланып китә. Алсуның Арча педагогия күллиятен тәмамлап йөргән чаклары, чыгарылышка 1-2 көн кала Арчага зур концерт белән нәкъ менә шушы җырчылар килеп төшә. Алсу концерт биткәннән соң сәхнә артына кереп, Зәйнәп Фәрхетдинованы махсус үзләренең чыгарылышларына чакыра. Ни гаҗәп, Зәйнәп апа каршы килми. Алсу әлбәттә моңа башта ышанмый, ләкин чыгарылыш вакытында ак Мерседесларга утырып, кычкыртып, чыгарылыш укучылары янына Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов һәм Алмаз Хәмзин килеп төшәләр. Бу чактагы кичерешләрне сүз белән генә сөйләп, аңлатып бетереп булмый ди Алсу. Ә менә Азат Фазлыевка килгәндә ул мәктәптә бик яхшы укыган. Тик менә 11нче сыйныфта гына аңа география фәненнән эшле чыккан. Шуңадырмы Азат хәзер сәяхәт итәргә ярата. Күгәрченем Гөлкәем клибы өчен хәзер тавыш бирик, дуслар. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең килеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең килеп кенә. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине
Шундый сағынған Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Şiverimsin güzel, tirende yak güzelim. Baldan şekerden de tatlısı yan diyen sözlerin Baldan şekerden de tatlısı yan diyen sözlerin Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем гөлкәем, Nazlı yarı sin bit ol, bәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек бит ул. Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Күгәшем гөлкәем, гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Сине уйлап көнем төнле сәлә үзәккәем. Лилия Гыймадинова мәктәп елларында егетләр күрмичә сусап укыган. Дөресрәк итеп әйтсәк, ул Яр Чаллының татар төрек кызлар лицейын тәмамлаган. Егетләрне мәктәптән тышкына күрә идек ди ул. Шуңа да карамастан, ул мәктәпне 4-5 билгеләренә генә укып тәмамлаган. Иң яратмаган фәннәре тарих һәм химия дәресе. Чыгарылыш бәйрәменә килгәндә, бәйрәмнең көндезге өлешен ул үзе алып барган, җырлаган һәм әлбәттә матур итеп шигырьләр сөйләгән. Менә шундый Лилия Гыймадинова. Син минем җаным клипы өчен хәзер авыш бирик дуслар. 13:20 номерына топ клип 90 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз.
Televizor ekranları karşından yırak gitmegiz. Kıska vakitli reklamadan soň devam eterbiz. Hit paradning piyedestalına kilib jetdik. Kim bu atnada 3-nji orunny ýawlady? Araybiz. Elmira Nagimovaga maktabning soňgy kыңгыравын çygarylışyn tatyrga nasip bolmagan. Çünki ol 9-njy siniftan maktabni taşlap gitken. Elmira 4 hem 5 bilgilerine gene okugan, 3-tileri humumen bolmagan. Elmira'nın iň ýaratmagan dersleri fizika hem geografiya. Ne işin alay? Hazır men sizge anlatıp gitem. Şuşu fenlerni okutuşy kişinin özüniň kızı da jırly turgan bolgan. Şunun için ol Elmiraga bilgilerini düşürübrek koygan. Anlaysızmı dostlar? Konkurensiya. Emine Top Clip Hitlar paradında Elmiraga kim karşı çıga alır iken? Bu barsı da sizning kollarda. Aydagiz, onun bilmediňmi klibi üçün tavuş bereriz. 1320 numarına Top Clip %2 sanın yazıp. Bugün kinet haber aladım, sağınasın yaratıp. Gitken idin boşka yarga, yüregimni yılatıp. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Yuqagılma sen qabattan yüregimnin qılına. Eýlenmesin uýaňadan hisleriňnin kuluna. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Hislerimni anlamadın, yanlarımdan yoğaldın. Sen bitmini taşlamadın, özün üçün yoğaldın. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Bilmediňmi gitken şokda meni sağınashagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma yaşagın. Yaratusuz bu turmuşda jеңil bulma Elvin Grey okuny öz turmuşynda ikinci planga koygan. Onun için iň möhimi muzika. Şunun için ol köpçelik wagtda derslerge barmyşy,
студияда төрле матур җырлар иҗат итә торган булган. Студияда моның өчен аны әлбәттә орышканнар. Шуннан соң ул анда обедтан соң гына рюкзак асып килә башлаган. Ансу да үзенең чыгарылыш елында сольный концерт куярга ниятләгән. Һәм шуның өчен экзаменнарга әзерләнергә вакыты калмаган. Шуңа да карамастан мәктәпне уңышлы гына 4 һәм 5 билгеләрне тамамларга насыйп булган аңа. Менә шундый иҗат сөючән җырчыларыбыз дуслар. Хәзер Айли җанашым клибы өчен тавыш бирик. 13:20 номерына топ клип 92 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз. Керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Senin güzellikni görüp sandıgaçlar soğuklana. Hayli janaşım yaman su, görüşmegen çağlarda. Gözlerim gül yollardan da, gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Gözlerim geliyorlar da, Gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Görüşükdə, aşaşıqda, birgə şaqda günəyəmlə. İki birge bulgan şokta, söyler sözlerde demli. Hayli janaşım yaman su, görüşmegen şoklarda. Gözlerim gül yollardan da, gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Gözlerim geliyorlar da, Gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Küttürmesin uzak ilmi, mumsulatma gönülne. məhəbbətə alıb girgən, sen son özün dügəlmə. Hayli janaşım yaman su, görüşmegen çağlarda. Gözlerim gül yollardan da, gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Gözlerim geliyorlar da, Gözlerim gül yollardan da, sen yaşagan yollarda. Атна дәвамында иң күп тамашачы тавышын җыйган клипка да килеп җиттек. Кем бу атнада беренче урынны яулады? Әйдәгез шуны белик. Лия Шамсинага әле соңгы кыңгырау турында уйлау иртәрәк. Чөнки ул 8нче сыйныфны гына тәмамлый. Һәм әлбәттә, күпчелек балалар кебек 11нче сыйныфка кадәр укырга планлаштыра. Соңгы кыңгыраудан соң минем мәктәптән китәсем килмәстер кебек. Соңгы кыңгырауда син үзеңнең тормышыңның иң матур, борчусыз чакларын калдырасың. Һәм алга таба тәнәфескә чакыручы кыңгыраудан, икенче аяк киеменнән башка ничек яшәвен күз алдына да китерә алмыйсың. Ай вакыт әллә нинди фәлсәфи фикерләр чыгып куя бу кыз баладан. Әйдәгез дуслар, Лия Шамсинаның дусларыма клибы өчен хәзер тавыш бирик. 13:20 номерына топ клип 94 санын язабыз да, SMS хәбәр юллыйбыз.
яшәү ямлы, дуслары белән күңелле, дуслары белән аралашу озын айта гомерне. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дуслары яқты йылдыз, ай нурыдай балкыйсыз. Бу тормышта шын кешесез, шуңа жеңел атлыйсыз. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Жан дусларым тату яшик, әшуйны кулыгызда. Сау сәләмәт яшәгез дип, гөл чәчәм яллагызга. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибе йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моның әлегедә баягы 2 ысулы бар. Беренче ысул: 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллыйсыз. Яисә икенче ысул: tmtvonline.ru сайтына кереп, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирәсез. Соңгы кыңгырауларыгыз матур һәм күңелле үтсен. Сау булыгыз, дуслар.